Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге белгечләре яшь буынны патриот рухта тәрбияләүдә төрле алымнар куллана. Биредә еш кына тематик чаралар, сугыш ветераннары, хәрби берләшмәләр белән очрашулар уздырыла. Шундый чараларның берсе ватанны саклаучылар көне алдыннан булды. Основная цель сегодняшнего мероприятия – сохранять историческую память поколений в памяти подрастающей молодежи, воспитывать гордость за свою родину, за народных героев, земляков, исполнявших служебный долг на территории и за пределами нашего Отечества. Очрашуга килгән укучыларга Зәйдә эшләп килүче хәрби патриотик клубы җитәкчеләре, сугышчан бердәмлек иҗтимагый рәисе үзләренең хәрби хезмәтләрендә булган истәлекләре белән уртаклаштылар. Уважать, улюбить своих родителей, уважать своих учителей и преподавателей, потому что они вам дают знания, уважать друг друга, значит, не совершать непродуманных поступков. Укучылар хәрбиләргә кызыксындырган сорауларын бирделәр. Заставы хәрби берләшмәсе оештырган күргәзмә тәкъдим ителде. Мондый чара укучыларда туган илнең тарихи үткәне белән горурлану һәм аны хөрмәт итү хисләре тәрбиялиләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.